Чираттагы кытлау хатыбыз Зур Чирклей авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле якташыбыз Нугайбекова Халисә Абдулвахид кызы каршылый. Аны матур гомер тантанасы белән ихластан тормыш иптәше Хамза, улы Усман, килене Кадрия, оныклары Камил һәм Камилә, улы Умәр, кодагысы Айсылу һәм кодасы Фәрид кытлылар. Минем яраткан хатыныма мәхәббәт турында гомере буе сөйләп торырга мөмкин. Чөнки ул иң саф, иң изге хисләрне татырга лаек кеше. Халисәм минем тумышы белән Зур Чирклей авылыннан, аны очраткан көннәрем һаман да хәтердә. Ул шул кадәр күбәләктәй матур очып, җиңел шаiri иде. Аның йөрешенә, көлешенә, тавышына гашыйк булып, нәкъ шул кеше минем балаларымның әнисе булырга тиеш дигән фикергә килдем. Шул көннән алып, гаилә тудыру хыялы белән янып яшәдем. Халисәм авыл җире баласы булу сәбәпле бар эше дә хәленнән килгәне билгеле иде. Ул гаиләсендә гомере буе пөхтәлек, уңганлык күрсәтте. Сөекле хатыным, һәр булдыклы ир-ат артында акыллы хатын кыстыра диләр. Минем уңышларым артында да син, иң тәүфыйклы, иң акыллы, яраткан чәчкәм торасың. Мин беләм, күперләремне синсез яулый алмаган булыр идем. Гомере буе миңа тугрылыклы булып, түзеп, сабырлык күрсәтеп яшәгәнең өчен зур рәхмәт. Бел, мин сине бик нык яратам, җаным. Хатынымның туган көне, сөеп, кышып аламын. Артларыннан киткән чакта гел күзәтеп каламын. Озак еллар яшәсәк тә, һаман яратам үзен. Бары уңай сыйфатларын күрә күңелем, күзем. Газиз шәшкәм, гомеремнең син иң олы бүләге. Тузмасын ул мәхәббәтнең яшьли кигән күлмәге. Кытлы булсын туган көнең, бездән теләк кабул ит. Минем белән икәү бергә 100 яшеңә кадәр җит. Кадерле никайыбыз, әбекәебез. Без дә әтиебезнең теләкләренә кушылып, сине матур туган көнең белән кытлыйбыз. Безнең өчен гел кайгыртып яшәгәнең өчен, бары балаларым, оныкларым дип тырышканың өчен олы рәхмәт сиңа. Инде барыбыз да йөзеңә кызыллык китермичә, сине гел шатландырып торырга тырышырбыз. Иң гүзәл безнең әнкәбез, иң матуры ул безнең. Әллә каршы килер өчен берәр сәбәп бар сезнең? Тәмле-тәмле ризыклары, бигрәк йомшак куллары, сыйпап алада чәчләрдән юк була борчылары. Әнкәебез, кытлы булсын матур гомер бәйрәмең, кабул ит ихлас йөрәктән матур кытлау бәйләме. Кадерле Халисә Абдулвахитовна, бар якыннарыгызның изге теләкләренә без дә кушылабыз һәм махсус алар сайлаган җырны сезгә бүләккә юллыйбыз. Каршыласак иде гел бергә, йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, күзебезне алмый күзләрдән, һәр вакытта улы максатларга барсак иде бер күзләрдән. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә улган йолдыз кабынгандыр, шул йолдызның серләренә өйрәткән, дөньяга мен